Так, маркировка у вас имеется. Ош кастрюлендә бутка пешермиләрме, азык-төлекнең яраклылык вакыты чыкмаганмы, ризыклар тиешле температурада сакланамы? Прокурорлар санитар табиблар белән барысын да тикшерә. Ашсыз осталарның медицина кенәгәләре дә, ярма яшелчәләргә документлар, тәлинкәгә салынган ризык күләме дә күз уңыннан читтә калмый. В иных объектах были выявлены нарушения. Башка оешмаларны тикшергәндә без кастрюль пычакларның нинди ризык өчен куллану турында тамга сугылмаганлыгын, ризыкларны саклау таләпләре үтәлмәвен күрдек. Бөтен ил буйлап балалар бакчаларын һәм мәктәпләрдә туклануны узган елның октябрь аенда Владимир Путин тикшерергә кушкан иде. Шуннан соң Роспотребнадзор белгечләре республиканың 359 мәктәбендә хилафлыклар тапкан. Алар турында парламентның комитет утырышында сөйләделәр. Занижение температуры готовых блюд на Ашларның суынганлыгы, тәлинкәләргә бүленгән ризыкның тиешеннән азрак салынуы, кайбер мәктәпләрдә туклыклылык күрсәткече киметелгән, аш-су әзерләүчеләрдә ротавирус, стафилококк кебек авырулар булуы ачыкланды. Берничәсе эшеннән азат ителде. Ә ашсыз осталары мәктәпләргә бик кирәк. Хезмәт хакы түбән булу сәбәпле аларга кытлык. Җитмәсә, бер пешерүченең күпме бала өчен әзерләве дә эш хакын биргәндә исәпкә алынмый. 200 балага әзерлисеңме, 1000 ашатасыңмы, хезмәт хакында аерма юк. Депутатлар монда норматив кертергә һәм ашсу осталары мәктәпкә килмәсә, алар урынына солдатка алынучы егетләрне альтернатив хезмәт нигезендә эшкә чакырырга тәкъдим итә. использовать армейцев, тех, Армия яши җиткән егетләрне эшкә алырга була. Әйтик, алар кулинария техникумын тәмамлап Казанда яшәгән очракта башкала мәктәпләренә ашханәдә ризык пешерергә ризалашыр иде. Элемтәчеләр шулай хат ташучылар җитмәгәч, солдат егетләр хезмәтеннән уңай файдалана. Әлегә мәктәптә эшләүче ашсу осталарының хезмәт хакын арттыру мәсьәләсендә депутатлар хөкүмәткә мөрәҗәгать итәргә җыена. Ә менә өйдә укырга мәҗбүр булган инвалид балаларга ашау өчен компенсация түләү турында Мәскәүгә чыгарга кирәк. Чөнки федераль канун буенча бердән алып 4нче сыйныф укучыларын ашату өчен һәр балага көненә 53 сум 41 тиен бирелә. Тик алар мәктәпкә йөрмәгәч ашый алмый, ә акчалата бирү тәртибе каралмаган. Хороший 53 рубля 41 копейка. Это хорошая сумма для семьи. Бүген безнең мәктәптә укый алмаган 641 шундый бала бар. Аларга көн сайын 53 сум 41 тиенне акчалата алу мөмкинлеге булса, бу гаилә өчен бик зур ярдәм. Тик әлегә Россиянең финанс министрлыгы да, мәгърифәт министрлыгы да мондый мөмкинлекне бирми. Татарстанның кайбер районнарында аз керемле күп балалы гаиләләргә туклануга субсидия бөтенләй бүленмәй икән. Ул 5нче сыйныфтан 11нче сыйныфка кадәр ташламалы категориягә кергән укучыларга муниципаль бюджеттан бирелергә тиеш. Алар өчен республика буенча бердәм норматив булдыру кирәк ди депутатлар. Мәктәпләрдә туклану мәсьәләсе иртәгә парламентның президиум утырышына да чыгарыла. Фәйрүзә Мәҗитова, Чулпан Касыймова, Игорь Романов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.